Кайсыз мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Төрле ил, өлкәләрдә гомер итүче милләттәшләребез өчен безнең тапшыру бер элемтә күпередер. Без дөнья татарлары яшәешен яктыртабыз. Бүген безнең программабызда 5 программа буенча 25-шәр бюджетлы урын Казанда милли кадрлар һәм мәгариф бүлеге ачылды. Бу ел 2018 елда республика хөкүмәте заказы белән без 125 милли кадр әзерләүгә керешәбез. Әлеге белгечләрне без филология һәм мәдәниятлар багланышлары институты кысасында башкарачакбыз. Әрәкәйдә яшәүче динле, иманлы Гафаровлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Әкрен-әкрен намазга баса башладык. Намазга басу авыр, бигрәк тырышырга кирәк. Яшь гаиләләрдә дә бүген телебезне һәм гореф-гадәтләребезне саклап калу өчен тырышалар. Ижаудан үз хәбәрчеләрбез. Тату, матур гаилә булу өчен иң беренче чиратта ир белән хатынга гаиләдә хөрмәт оештырырга кирәк. Хөрмәт. Халкыбызның күренекле шәхесе Мәхмүд Гәрәевка 95 яшь. И к опыту Великой Отечественной войны нужно возвращаться еще раз, чтобы извлечь до конца уроки, из-за которых мы несли большие потери. Тогда вот все наши разговоры не будут пустым словом, а будут приносить пользу. Төмән өлкәсе Мулаши авылы яшәеше. Тарихи кадр сәхифәсендә татар зыялылары Бикуловлар нәселе. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты базасында милли кадрлар һәм мәгариф бүлеге ачылды. Биредә 5 программа буенча 25-шәр бюджетлы урын каралган. Студентларга 15 меңлек стипендия дә түләнәчәк дип вәгъдә итәләр. Юнәлешләр төрле: мәктәпкәчә, башлангыч сыйныфлар өчен татар теле, шулай ук музыка, математика һәм информатика, тарих һәм җәмгыять белеме. Гаризалар 15 августка кадәр кабул ителә. Тулырак хәбәрчебез Лейсан Вафина. Бу ел 2018 елда республика хөкүмәте заказы белән без 125 милли кадр әзерләүгә керешәбез. Әлеге белгечләрне без филология һәм мәдәниятлар багланышлары институты кысасында башкарачакбыз. Кайда укырга керергә дип баш ваткан яшьләр өчен менә дигән форсат бу. Казанның иң көчле уку йортларының берсендә белем алу мөмкинлеге. Biz bu yıl 5 yönelişke studentlar kabul итәбез. Көндезге бүлекләрдә укырга, димәк, анда математика, информатика, тарих, җәмгыять белеме, музыка һәм өстәмә белем бирү 75 студент кабул ителәчәк һәм читтән торып уку бүлегенә 50 студент кабул ителәчәк. Тел белән бәйле вазгыять куерган арада милли кадрлар әзерләү бүлеге ачылу дөрестән дә киләчәккә өмет уята. Быел университетның татар теле бүлегендә укырга теләүчеләр саны да арткан икән. Быел 200-гә якын гариза керде. Татар теле юнәлешендә укырга теләгән абитуриентлардан без бик шатландык. Быел менә шундый чорда безнең югары мәктәпне сайлаучы абитуриентларның саны шактый күп булуга без бик шатландык. Бер урынга, димәк, әгәр дә безнең 40 бюджет урыны бар икән, бер урынга 5 гариза булган сүз. Аннан соң читтән килеп татар телен өйрәнергә теләүчеләр дә күбәйгән. Mesela соңгы елларда безнең Россия төбәкләреннән килгән студентларның саны әзрәк булса, бу ел инде гариза бирүчеләр арасында Башкортстаннан, Чувашстаннан, Оренбургтан, Мариэльдән, Киров өлкәсеннән килгән абитуриентлар да бар. Алар да бүген имтиханда катнашты. Һәм тагын шунысы бар, чит илдән килеп укучылар да бар. 2 уйгыр егете Кытайдан килеп, татарлар түгел, уйгырлар. Алар 1 ел инде безнең әзерлек бүлегендә укыганнар иде. Ул 2 егет тә татар теленнән бүген имтихан тапшырдылар. Миңа татар теле бик якын. Минем гаиләмдә дә гел татарча сөйләшәләр. Һәм бу өлкәдә эшлисем килә. Журналистика буенча да инде менә шуңа сайладым. Мин татар телене авырак беләм. Шуңа монда килдем, аны өйрәнергә.
Милли кадрлар бүлегендә музыка белгечләрендә әзерләячәкләр. Педагогия университетында музыка факультеты 1960 еллардан бирле эшләп килә иде. Әмма соңгы вакытта укыту тукталып торды. Шунлыктан хәзер республиканың район авыл мәктәпләрендә музыка укытучыларына кытлык сизелә ди профессорлар. Уникальность данного профиля «Музыка и дополнительное образование» в том, что специалисты, которые получат образование в данном аспекте, они смогут работать как в нашей республике Татарстан, так и за ее пределами, поскольку программа разработана на основе профессиональных стандартов наших общероссийских. Однако в нем есть особая специфика. Там будет большой блок, который будет связан с нашим родным языком татарским, с нашей национальной культурой. Яңа бүлек милли тәрбия бирүче бер үзәккә әвереләчәк ди мөгаллимнәр. Гариза бирергә теләүчеләр өчен вакыт бар әле. Документларны без 15 августка хәтле кабул итәчәкбез. Безнең телефоннар университетның сайтында күрсәтелгән. Документларны университетның Уникс бинасында кабул итәбез. Иртәдән кичкә хәтле, шимбә көннәрендә дә безнең хезмәткәрләребез эшлиләр. Барлык сораулар буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Кайбер югары уку йортларында елына 100 000 сумнан да артыграк түләү сораган вакытта бушлай һәм иң алдынгы университетларның берсендә белем алу өчен бу менә дигән мөмкинлек. 30 июль көнне биредә абитуриентлар һәм ата-аналар өчен җыелыш үткәрәчәкләр. Барлык кызыксындырган сорауларны да шунда бирергә мөмкин булачак. Лейсен Вайфена, Татарлар, Казан. Киләсе видеоязманың геройлары Әрәкәйдә яшәүче Бибисара һәм Рифкат Гафаровлар. Динле, иманлы гаилә. Авыл халкына да дин белеме өйрәтеп, бабалары васыятын дәвам итүчеләр алар. Гафаровлар гаиләсе белән сезне җирле хәбәрчеләребез таныштырыр. Уралдагы татар авылы Әрәкәйдә бер Аллаһ йорты бар. Халык телендә ул яңа мәчет дип атала. Искесе 1917 елгы революцияга кадәр булган. Манарасы киселгәч, гыйбадәтханә авыл җирлеге советы буларак хезмәт иткән. Бүгенге Әрәкәй мәчете имамы Рифкат Сәләй улы Гафаров 22 ел дәвамында авыл советының рәисе булып эшләгән. Бүгенгесе дә үткәндәге хезмәтемдә халык авыл өчен булды ди ул. Сельсовет янәшә булдык мәчет белән. Шуңа мин Сельсоветте дә эшләдем. Авыл өчен тип, шу мәчетне эшләдек, битереп сактык. Зур булмаса да үзебезнең авылга yetkilек. Шуннан килдем, иптәш малай белән намазга басып, укырга өйрәтте. Араб азбукасы белән, алфавиты белән. Шуңа өйрәнеп киттем. Менә Әрәкәйдән китте. Хәзрәтебез мине сайлап куйдылар монда имам итеп. Авыл мулласының эше җитәрлек. Ислам кануннарын исәпкә алып соңгы юлга узату, никах уку, исем кушу да аның җаваплылыгында. Яңгырмы, буранмы, көнгә 5 тапкыр Әрәкәй мәчетеннән бөтен авылга азан яңгырый. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Рифкат хәзрәтнең йорты мәчеттән ерак түгел, елга аша гына. Биредә ул хатыны Бибисара Газиз кызы белән яши. Инде 46 ел бергә. 3 бала үстергәннәр, 9 оныклары бар. Мәчет эшләрендә Бибисара апа Рифкат абыйның беренче ярдәмчесе. Әтием тоже авылның мулласы булды. Авылда мулла булды. Аннан соң Риф ятлый башлады дугаларны. Шуннан әкрен-әкрен намазга баса башладык. Намазга басу авыр, бигрәк тырышырга кирәк. Куймый гына дугаларны өйрәнеп барысында. Шулай итеп менә инде пенсияга сыктык. Пенсияга сыккас, хәзер икәүләп укыйбыз намазларны. Инде олы яшьтә булса да Бибисара апа спорт белән шөгыльләнә, күршеләре белән саф һавада йөргә ярата. Скандинавия таяклары да бар. Мин аларның йөрүләренә сөенәм. Даже йөрисеннәр. Тазалыкка бигрәк әйбәт кыя. Безнең авылда алар гына түгел, менә без күрәбез бит. Даже әбиләр йөри. Даже 24-нче елгы әбей көндә куймый йөри. Рифкат абый белән Бибисара апа бер мәктәптә укыганнар. Армиядә чакта һәр атна сайын хатлар алыша идек диялар. Сәрдәрия ансамблендә бергәләп чыгышлар ясыйлар. Хатирәләр икебезгә бер диялар. Кайберләрен җирле рәссам Альберт Хакимовның картинасы искә төшереп тора. Менә шу агаслар арасыннан әтием белән килеп сыгар кебек. Без эшләгәндә әтием гел тимер юлда эшләгәс,
соңғына келе тұрғаны, сағат іштен соңғына, енді міне 4-тен соңғына. Біз аңа қатылы инейім, міне сіңлікәйім, шында ятабыз әйлендіріп, озақ әрif шында болды, міне менің іптәшім. Шында яттық, балалар білі біте. Ғафаровлар шын татар гаиләсе үрнәге, биредә бер-береңә ышаныч, ихтирам, ярату хисләре хөкем сөрә. Шуңа күрә дә йортта тыныч һәм уңайлы. Роза Диатуллина, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлау өлкәсе. Ғафаровлар гаиләсе барыбызга да үрнәк. Чит төбәкләрдә яшәүче яшь гаиләләр дә бүген телебезне һәм гореф-гадәтләребезне саклап калу өчен бик тырышалар. Ижауда гомер итүче Энҗе һәм Руслан Имамовларның бергә торуларына 15 ел. Алар 3 кызларына да милли тәрбия биреп үстерәләр. Гаиләбезнең төп бурычы балаларыбызның ана телен белеп үсүләре ди Имамовлар. Моның өчен бар тырышлыкларын куялар. Яшь милли гаилә турында киләсе сюжетта. Энҗе белән Руслан икесе дә Башкортстан Республикасыннан. Ижауга бер поезд белән барганда танышалар. Мәхәббәт тарихлары әнә шулай башлана. Быел гаилә корып торуларына 15 ел. Тормыш уттан алып суга салды ди Имамовлар. Ләкин гаилә сынаулар аша тагын да ныгыган. Тату матур гаилә булу өчен иң беренче чиратта ир белән хатынга гаиләдә хөрмәт оештырырга кирәк. Хөрмәт булсын, аңлашышанлык, бер-береңә ышану. Гаиләнең бит тоткасы хатын-кызда. Ир кеше бит инде ул гаиләне ашату, киендерү, мәдди ягыннан күбрәк каралса инде, хатын-кыз ягыннан ул өйдәге пөхтәлек, өйдәге чисталык, тәмле ашату, тәмле сүзләр әйтеп, иреңне, иптәшеңне эштән каршылау, эшкә озату. Шулар булса инде, дөрес тәрбияләү булса гаиләдә, шул вакытта гаилә ныклы матур булыр. Энҗе белән Руслан 3 кыз үстерәләр. Ләйсән 2 ел элек Асыллар җыр һәм бию ансамблендә йөри башлаган. Ул апасы Алсу белән Габдулла Тукай исемендәге 6-нчы санлы гимназиядә татар сыйныфында белем ала. Төпчекләре Нурияне дә балалар бакчасында милли төркемгә биргән ниятливләр. Безне анда татар телендә өйрәнәм мин анда. Минем укытучым Гөлнира Фанисовна. Ул безне татар теленә өйрәтә. Миңа бик ошый. Балалар милли тәрбия алсыннар өчен бар көчләрен куя ата-ана. Гаиләдә моның өчен каршылыклар юк. Күбрәк интернетка кереп, татарча мультфильмнар карарга тырышабыз. Библиотекага йөриләр, татар китаплар алып, гаиләдә без татар шагыйрьләр белән таныштырырга тырышабыз балаларны. Габдулла Тукайның кем икәнен сөйләйбез. Муса Җәлил бар безнең. Татар каналлары карайбыз. ТНВ каналын карайбыз. Карарга тырышабыз. Балаларны гел күрсәтәм татар каналын. Татар дөньясы, татар тапшылары белән танышабыз. Гомумән Имамовлар өчен балаларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләү беренче урында тора. Каягына барсак та, үз милләтебездән, үз телебездән уялып тормыйбыз диялар. Син үзең татар милләтеннән булып та татар телен белмәү, миңа калса ул бик зур гынах дип саныйм мин. Бар бит шундый гаиләләр, үзләре саф татар гаиләләре, әмма ләкин алар татарча сөйләшергә оялып, балаларын русчага өйрәтәләр, үзләре татарчаны, русчаны ватасындыра сөйләшәләр. Тел, мәдәният, сәнгать дип янып торучы, шул тәрбияне балаларына бирүче яшь гаиләләр бүген аеруча күбрәк булсын иде дип тели Имамовлар. Удмуртиядән Нәзир Нагманов, Татарлар тапшыруы. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Халкыбызның күренекле шәхесе Мәхмүд Гәрәевка 95 яшь. И к опыту Великой Отечественной войны нужно возвращаться еще раз, чтобы извлечь до конца уроки, из-за которых мы несли большие потери. Тогда вот все наши разговоры не будут пустым словом, а будут подносить пользу. Төмән өлкәсе Мулаши авылы яшәеше. Тарихи кадр сәхифәсендә татар зыялылары Бикуловлар нәселе.
Шушы көннәрдә Мәскәү каласында яшәүче армия генералы, күренекле милләттәшебез Мәхмүд Гәрәев 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Халкыбызның горурлыгы, сугыш ветераны бүген дә актив тормыш алып бара. Россиянең иминлек советы эшчәнлегендә катнаша. Мәхмүд Әхмәт улын котларга дип, Россиянең төрле төбәкләреннән милләттәшләребез җыелды. Котлауларга Татарстан Яңа Гасыр каналының хезмәткәрләре дә кушылды. Мәхмүд Гәрәевнең истәлекле фотоларын барлыйбыз. Һәр кайсында да ул ачык, көләч йөзле. Шунысына да игътибар иттек, аның янәшәсендә торган кешеләр дә елмая. Мәхмүд Әхмәт улы тормышның иң авыр мизгелләрендә дә шаярырга көч таба. Холкы шундый. Шуңа күрәдер башкарган хезмәте дә һәр чак камил, җиренә җиткерелеп эшләнелә. Мәхмүд ага танылган гына түгел, легендар шәхес дисәк тә ялгыш булмас. 95 яше тулуга карамастан һәр чак алдынгылар рәтендә. Яшьләр дә аннан үрнәк алып яши. Курсантлар да, улы һәм оныклары да аңа сокланып карыйлар. Тимур Мәхмүд улы отставкадагы генерал, шәхес итеп формалашуда, тормышымда югары үрләрне яулауда әтинең роле зур ди ул. Но надо оставаться самим собой. Но вы на него равнялись, когда росли? Конечно, без сомнений. Всегда надо гордиться своим отцом и любить его. Мәхмүд Гәрәевнең юбилее Мәскәүдәге Татарстан Республикасының вәкаләтле вәкиллегендә аңа багышланган фильм белән башланып китте. Татарстан Яңа Гасыр каналының ватандашлар циклының бер тапшыруын махсус әлеге олпат шәхескә багышлаганнар. Бер уйласаң, аның турында белмәгән әйбер, язылмаган мәкалә калмады, әмма әлеге шәхескә булган кызыксыну һаман да сүрелми. Мәхмүд ага бүген дә Россия иминлеге советы эшчәнлегендә актив катнаша. Күбесе аның тәҗрибәсенә таяна. Мәхмүд Гәрәев илебезнең хәрби доктринасы автордашы, сугыш ветераны. Хезмәттәшләре аның зирәк акылга ия булуын ассызыклый. Хочу пожелать ему многих лет жизни, здоровья, долгие лета, как говорят на Руси, и саулык да тынчылык. Хезмәттәшләре ватандашларының котлауларын, озын гомер теләүләрен юмор хисе белән кабул итә ул. Килгән кунакларның һәрберсе бер-берсен уздырып, изге теләкләрен җиткергә ашыктылар. Со всем удовольствием поздравляю с той значительной датой. Хочу пожелать здоровья, потому что человек очень с большим юмором, душевный, прошедший колоссальную школу жизни. Он является для всех нас образцом. Для нас и для молодого подрастающего поколения. И, конечно, мы просто его боготворим. Үзенең юбилей көнендә алган иң төп бүләкләрнең берсе Сергей Шойгу тарафыннан бирелгән Александр Невский ордены. Үсеп килүче яшь буында ватанпарварлык хисләрен тәрбияләү өчен генерал Гәрәевкә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов тарафыннан рәхмәт хаты һәм котлау кәгазе тапшырылды. Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев видео котлавын җиткерде. Кто достиг вершин познания в битвах за судьбу народа, высоко вздымая знамя счастья, мира и свободы. В Татарстане каждый знает и в России понимает, что по жизни всех вернее, всех достойнее и храбрее наш любимый юбиляр генерал Мәхмүд Гәрәев. Мәхмүд абыйны мен 25 елдан артык беләм инде. Аның белән һәр күрешүебез, менә элекке күрешүгә 1 ел үтсә дә, 2 ел үтсә дә, һаман менә теге күрешүнең дәвамы кебек. Без аны белән бик күп елларга аерылышмаганда кебек. Чөнки һәр вакыт ул минем күңелемдә яши, ул бик якын кеше. Офицерлар клубыннан хезмәттәшләре Казаннан килгән генераллар да үз теләкләрен җиткерделәр. Аларга укучылары, улы, оныклары, сеңлесе дә кушылдылар. Килгән кунаклар алдында чыгыш ясаганда Мәхмүд Гәрәев үз борчуларын җиткерде. Бөек Ватан сугышының тарихи дөрестлеген сакларга өндәде. И к опыту Великой Отечественной войны нужно возвращаться еще раз, чтобы извлечь до конца уроки, из-за которых мы несли большие потери. Тогда вот все наши разговоры не будут пустым словом, а будут приносить пользу. Спасибо за внимание.
Бәйрәм чарасы берничә сәгать дәвам итте. Кунаклар Мәхмүд Гәрәев белән бәйле булган истәлекләрен барладылар. Танышу мизгелләре, аның китаплары буенча укуларын искә алдылар. Хәрби дан белән генә түгел, шаянлыгы белән дә аерылып тора ул. Бүгенге бәйрәмнең иң төп теләге киләсе елда да нәкъ шушы урында, шушы ук кешеләр белән очрашырга язсын иде. Роза Диатуллина, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Ә хәзер Төмән өлкәсенә юл тотыйк. Әлеге төбәкнең Мулашы авылында гомер итүче Хасифа Мадиярова сабан туйлардағы гастрольләр арасындағы буш вакытын үз бакчасында үткәрә. Җәй уртасы булуга карамастан, 13 банка тозланган кыяры инде әзер. Уңыз җыю, хуш исле чәчәкләр үстерү, моннан тыш данлыклы пышны ансамбле белән бергә җыелып музыкаль кичәләр үткәрү, буларның барысы да тормышны бизәүче күркәм бер мизгел булып тора ди ул. Киләсе видеоязманы карыйк. Бүген инде менә без минең курамдагы чәчәкләрне күрсәткәле булдык. Дәлия, Лилия, кәнәферләр саны китсән күп. Бакчадагы төсләр һәм хуш истән башлар әйләнә. Бу хуҗабикә Хасифа Мадиярова тудырган матурлык. Һәр берсенең холкын белеп, кадерләп үстерә ул аларны. Петуниялар инде төрле төстә, алар көндә мин аларга сокланам, иртә торып иң беренче мин чәчәкләремне карарга чыгам. Иң яратканым петуниялар ди хуҗабикә, үсентеләрен бөтен авыл халкы белән бүлешә. Чәчәкләр генә түгел, җиләк-җимешләре дә булдан. Инде апрель аенда ук беренче кыярларын җыйган ул. Бу безнең өчен гадәти хәл ди алар. Менә без инде быел яңа теплица утырттык монда. Буяк кабатында кавыннар үстерәбез менә. Инде кышка да әзерлек башланып киткән. 13 банка кыяр тозланган. Бакчада алар ире белән бергәләп эшлиләр. Түтәлләр ясау, теплица, кышкы бакча өчен Рәшит әфәнде җаваплы. Уңышны җыеп алуда да актив катнаша. Мин бакчада бергә булышам. Яз башыннан ук сразу менә әлеге ернага сышкалы булышам да анасын. Ул миңа булан курып куятты. Мин аңа анасын бюджет эшләгәле теплицаларын. Чәчәкләр үстерү усталыгы өчен бик күп тапкырлар мактау грамоталары белән бүләкләнә Мадияровлар. Аларның бакчасы барлык Муллашы авылы өчен зур горурлык. Көзгегә карыйм әле, чәчемне тарыйм әле, 3 көнгә генә булса да кунакка барыйм әле. Утыр әле яннарыма, ялгыз җаннарыма, син утырсаң яннарыма, ялгыз җаннарыма. Бакча эшләрен җырлый-җырлый алып баралар. Икесе дә җирле пышны ансамбле солистлары. Йыр яратабыз, уен яратабыз. Өйрәнсәң, йырларның сүзе истә калмайды. Йырлап, өйрәнсәк, исебездә калаты. Шуның өчен репетировать итеп бер-беребезгә йырлайбыз. Җәй бакча өчен генә түгел, сәхнә кешеләре тормышында да кайнар вакыт. Пышны фольклор ансамбле авыл, өлкә һәм бөтен Россия сабан туйларының актив катнашучылары. Милли ризыклар белән тулы өстәл, самавар, баянга кушылып җырлаулар җәен пышны ансамбле репетицияләре кич утыруны хәтерләтә. Бу өстәлдә Себер халкының, Себер татарларының традицион ашлары, көндәлек ашый торган ашлары күбесе. Коймак, чәк-чәк, менә бу сумса безнең Себер татарларында бәрәңге сумсасы. Бу татарларда тура дип атала, ә безнең Себер татарлары аны әчегәй дип атаганнар. Җәй көннәре сабан туйларда ял итәбез. Әгәр дә смотрларга, фестивальләргә булса, шулай ял итеп, менә шулай үзләре пешерне, үзләре өстәл әзерләп шулай. Элекке әби бабайлардан калган кичке менә уен дип әйтәләр. Кичке утырыш, кичке уенның алтыннан утырыш. Шулай чәйләр ичеп, сөйләшеп, җырлашабыз да, аннан ишек алтына чыгып бейбез. Эштә дә алдынгы җыр биюгә дә оста, тик тору аларга хас түгел. Бу безгә сихәт кенә бирә ди алар. Гүлия Садыйкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Тарихи кадр сәхифәсендә бүген 20-нче йөзбашы әдәби-иҗтимагый тормышында аерым урын тоткан, ләкин киң җәмәгатьчелек игътибарыннан читтәрәк калган татар зыялылары бер туган Биколовлар гаиләсе турында сөйләрбез. Бер туган Касыйм һәм Ибраһим Биколовлар танылган руханилар гаиләсендә.
Сембер губернасы Буа өйезе Суыксу волысты Яңа Тинчәли авылында дөньяга киләләр. Касым Беккулов мәгърифәтче, дин белгече, шагыйрь, язучы булып китә. Ибраһим Беккулов атаклы Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлап, гомерен укытучылык эшенә багышлый, публицист һәм журналист булып таныла. Алар икесе дә 1932-34 елларда алып барган эшчәнлекләре өчен кулга алыналар, сөргеннәргә сөреләләр. Шуннан 1937 елда Ибраһим белән Касым Беккуловларны яңадан кулга алалар һәм атып үтерәләр. Әтиләре Җамалетдин Беккулов 3 тапкыр өйләнә, аның барлыгы 9 баласы була, аныклары санап бетергесез күп. Хәзер бу нәселнең дәвамчылары төрле сәбәпләр аркасында дөнья буйлап сибелеп яши һәм үз нәселләренең мирасын саклап, киләсе буынга да тапшыра. Бүгенге менә шулар. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез тормышында булган кызыклы һәм мөһим вакыйгалар, төрле очрашулар. Буларның барысы да татарлар тапшыруында. Иртәгә кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.